Сәлам, Бозатлык радиосында татарча подкаст һәм аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Шушы көннәрдә Вафира Гыйззәтуллинага 75 яшь тулыр иде. Җырчы гына түгел, милләтпәрвәр, дулкынга каршы бара алырдай көчле шәхес иде ул. Без бүген аны искә алабыз һәм татар җырчылары арасында үз фикерләрен белдерә алырлык кешеләрне барлыйбыз. Татарны уятырлык, ияртеп барырдай җырлар турында сөйләшербез. Һәм бу урында мин Вафира апаның Ком бураны җырыннан бер өзек куймый булдыра алмыйм. Кунакларым белән соңрак таныштырырмын. Минем кунакларым Татарстанның халык артисты, мөгаллим, үз башкару осталыгы методикасы булдырган кеше, татар җыр сәнгатендә бик күп җырчыларны үстергән шәхес Миңгол Галиев. Хәерле көн, Миңгол әфәнде, Миңгол абый. Хәерле көн, хәерле кич. Һәм тагын бер кунагым Чаллыдан композитор, җырчы, автор башкаручы, татар язмышы, татарлар берләшегез, татарга тимәгез дип җырлаучы Флүрә Талипова Кылахмәтова. Хәерле көн, Флүрә ханым. Хәерле көн, Эльвира. Хәерле көн, Миңгол абый. Шулай ук без җырчы Фирдус Тимаевның Азатлыкка биргән фикерләрен дә яңгыратырбыз. Вафира апа истәлегеннән башлыйк әле. Миңгол абый, сез аны хәтерлисездер. Милләт өчен янып та йөргән, моңлы тавыш белән дә таң калдырган кеше бит ул. Сезнең күңелдә ул нинди булып истә калды? Без аның белән бик еш очраштык бит. Бергә чыгышларда, менә бу урамнарда, митингларда бергә чыгыш ясадык без аның белән. Ул ничек дип әйтим инде, шул кадәр ару талуны белмәйчән, милләт өчен гомерен багышлаган безнең татар халкының күренекле кызларыннан берсе ул. Чынлап та аның тавышы кабатланмас, ягымлы тавышы бүгенге колагымда чыңлап тора. Чөнки Вафира ни генә булмасын, ул беләсезме, үзенең фикере белән, үзенең яшәве белән, гомере белән шул кадәр дөньяга татар халкына җаны тәне белән хезмәт иткән үзебезнең теге халкыбызның кадерле изге баласы ул. Күптән түгел Мөселман киносы фестивалендә Вафира фильмы күрсәтелде. Анда ул җырчы буларак уникаль тавыш иясе буларак ачылды. Режиссер Розалия Закиева Вафира ханымның сәясәттә катнашып йөрүен бу фильмга кушмадым, мине бу фестивальгә кертмәсләр дә иде диде. Һәм гомумән аның сәясәттә катнашуын бик аңлап бетермим. Ичмасам үзенең берәр театрын, мәктәбен ачса, татарга күбрәк файда китерер иде дигәнрәк фикер әйтте. Ничек уйлыйсыз, артистлар фикер лидерлары була аламы? Нинди дә булса вакыйгаларга үз фикерләрен әйтергә тиешме? Халыкны әйдәп бара аламы яки инде үзләренең татар телендә җырлаулары, моңнары белән дә татар халкына күбрәк файда китерәме? Сеңелкәем, кайсы вакытта әйтәләр бит инде. Син җырлагына инде, син нәрсә сөйлисең дип. Алай түгел мин әйтәм. Без бәләкәй вакытта, мәктәптә укыганда, бала чакта, әниләребезнең урак урган чагында артларыннан бер башакта калмасын дип йөргән кешеләр, ничек без ил язмышын турында уйламаска тиеш? Ник без халыкның язмышына кушылмаска тиеш? Сәясәткә кермәдиләр. Сәясәтсез булмый, сәясәткә кермә үзе сәясәт бит инде ул. Шулай булгач, Вафира менә нәкъ үзенең якты образы аның нәкъ теге ораторлык дип әйтик инде яхшы шундый ниләр җыеннарда дәүләтебезне булдыру турында күтәргән вакытта, әнә шул Ельцин заманында бит инде бик күтәрелеп киткән идек без, шундый өметләр белән өметләр баглап. Чөнки менә бу милләтләрнең һәр милләтнең үзе билгеләнү мәсьәләсе, бу бит Россиянең яшәвенә ярдәм итә торган әйбер, шушыны аңламаучылар бар. Әгәр дә милләтләр аерым, һәрбер милләт үзен милләт буларак тарихын белмәсә, киләчәктә кем була ул? Нинди иттереп патриотик тәрбияне алып барырга мөмкин дигән фикерем бар минем җаныкаем. Шулай да менә Миңгол абый, ничек уйлыйсыз? Артистлар фикер лидерлары буламы? Алар теге яки бу вакыйгага карата үз фикерләрен белдерергә тиешме? Һәм андый кешеләр бездә бармы ул?
Беләсезме, бу мәсьәлә бик әһәмиятле. Чөнки соңгы вакытта уен көлке, теге күңел ачуга корылганнар, шуның белән генә күп кенә менә дигән күренекле җырчылар да ничек дип әйтем, әйтәм мин нишләп менә шундый шуп җырлыйсыз дип. Миңгол абый, халык шуны ярата бит, безгә ашарга кирәк бит. Ато теге сән җырласа халык килмәү мөмкин, без ач калабыз дип. Менә бит нәрсә дигән сүз бар. Җырларыбызны, моңнарыбызны җышын йөрәктән бозмыйча башкарабыз икән, ул үзәкләргә үтәрлек. Кайсы вакытта моң нәрсәгә мискенлек? Юк, бөтен дөньяга әйтәм мин. Моң ул мискенлек түгел. Моң ул йөрәкләрдән үтә торган, бөтен кешенең йөрәктән йөрәккә бара торган хис ул, һәм җан җылысы ул. Муса Җәлилне әйтегез инде. Ömrüm минем моңлы җыр иде, үлемемдә яңгырар җыр булып дигән икән. Димәк, нигә без шунда? Һаман мин яратам. Эй, яратам, һаман да яратам. Я булды. Тәп. Яшәп калык. Дөньяны рәхәтен күреп калык. Шундый сүзләр белән, шундый кабат әйткән вакытта, ну бит инде бу күңел ачуынча, беләсезме, халык шушы дәрәҗәгә төшә башлады бит. Менә кемнедә вафирендә хәтерлим бит инде. Киенгәндә, раз бул шушындый бүгенге көндә киенде. Аны карап торсаң, аристократик дигән нишле дигән, гаҗәп матур иде бит ул. Бу уңайдан җырчы Фирдәүс Тимаевның да фикерен тыңлап үтик әле. Һәрбер һөнәр иясенең үз инструменты, үз кралы бар. Безнең крал ул җыр. Җыр белән без мәйданнарга чыгып, нәрсәдер даулап, каядыр фикерләребезне югарыга әйтеп җиткерә алмасак та, без булган вакыйгаларга үзебезнең фикеребезне җыр аша җиткерәбез. Әйе, җырчы вакыйгалардан бөтенләй читтә кала алмый. Ул бәлки дәүләт думасына да бармас, ләкин сәхнәдә без тамашачы алдында үз фикеребезне әйтәбез. Флюра ханым, менә мин сезне соңгы ишеткәнем дип әйтим инде, узган хәтер көнендә җырлавыгыз булды Казанда. Сез хәтер көннәренә чыгасыз. Анда җыр башкарырга да курыкмыйсыз. Элек Илсия Бәдретдинова чыга иде, бераз гына шундый кыю җырлар белән, әйме? Сез бүгенге көндә милләт дип җырлыйсыз һәм Айдар Хәлим, Фәүзия Бәйрәмова кебек язучылар белән, шагыйрьләр белән эшлисез. Мине башка бер концертта куйдыртмаслар дип курыкмыйсызмы? Юк, Эльвира, андай курку булса мин эшләп тә тормыйм инде бу эшләрне. Мин беләсеңме, Татарстанга килүемдә безнең әби бабаларыбыз Татарстанның Сабарайында туган кешеләр булганнар. Улар вакытында кулак дип аларны игълан иткәннән соң, инде алар мәҗбүри булалар үзләренең йорт җирләрен калдырып чыгып китәргә. Башкортстан җирләренә, кайсы бирләр китә Сибир якларына, инде аларның гомерләре Башкортстанда үтә бит инде. Һәм шушы әби бабаларымның каны миңа күчкән, аларның теге шундый зар булып яшәгәннәр, үзләренең туган якларына кайта алмыйча яшәгәннәр. Һәм инде менә шушы аларның теге шакыру билгесе менә миңа күчкән. Һәм инде мине шушы күтәрелеп 92нче елларда Татарстанга чыгып киттем. Юкка гына түгел дип уйлыйм. Без инде ул вакытта авылда яшәйдек. Авылда менә шушы Азатлык радиосын тыңлап, андагы барган вакыйгаларга игътибар итеп, урамнарга чыгып көрәшкән вакытларын радионан тыңлап ишетә идек. Һәм инде шушы шир безгә кагылды. Һәм инде менә шу әби бабаларымның каны мине көрәшкә өндәде. Һәм инде мин күтәрелеп чыгып киттем. Мин инде ул вакытта теге башкортча гына сөйләшеп яшәгән кеше идем. Әмма ләкин мин менә шушы үземнең тамырларым мине кузгатты һәм чыгып киттем. Һәм бер дә үкенмим. Шушы милли хәрәкәтнең шушы искиткеч көчле вакытында без монда Татарстанга килдек. Бер дә юкка гына мин менә шушы милләт сәяси җырларга күчүемдә юкка гына түгел, чөнки мине көрәш алып чыгып китте. Көрәш каны кайнады мине ул вакытта. Шушы стихия белән килдек. Һәм инде ничек итеп мин үзем теге битараф кына булып яши алам инде. Минем һаман да менә шушы милләт турында сөйләшә башласаң, минем йөрәгем кайный, җаным елый. Баштарак инде мин күбрәк килгәчтә инде теге әйтәләр бит инде мәхәббәт җырлары яңгырасын, халыкка шул кирәк дип, шул мәхәббәт җырларын әзрәк языштырдым. Туган-як, әти-әниләр турындагы җырларым баштарак чыкты инде. Аннан соң йөрим, мондый җырлар белән бер дә күңелем канәгатьлек ала алмыйм. Һаман да бит теге әлеге кайный бит. Милләт турында җырлыйсы килә, әйтәсе килә, кычкырасы килә. Шушы җырларым аша үземнең халкыма булган, милләтемә булган хисләремне җиткерәсем килде. Айдар абый Хәлимнең сүзләренә язылган җырларның минем җанчы елда чыкты ул. Күптән түгел инде менә, күптән түгел чыккан җырлар инде алар. Һәм инде татар язмышы, татарлар берләшегез, Фәүзия апа Айдар Хәлимнең бик күп шигырьләрен җырларыз. Бүген көндә бер 20ләп кенә
сүзләренә җыр язылган, аларны барысын да чыгару мөмкин түгел, әкренләп кенә чыгар инде ул. Фәүзия апаның бер 3-4 шигыренә җырлар яздым. Иң нык күңелемә тигәне татарлыкка тимәгез татарга. Һәм инде татарым минем, милләтем минем, һәм инде башка җырлары. Һәм инде менә шушы җырларны тормышка чыгардым. Халык хөкеменә аны тагын да күбрәк итеп, зуррак масштабта чыгарасым килә, күбрәк клиплар эшләсем килә, Алла бирсә. Күңелендә милләте, теле, дине, халкы булган кеше битараф кына яши алмый. Куркып торырга безнең хакыбыз юк. Без бит кешенекенә кермибез. Без үзебезнең милләтебезне уятырга тиеш, үзебезнең милләтебезгә эшләргә тиеш. Без битараф булсак, безнең өчен кем кайгырыр? Бүтән милләт безнең өчен бит хәл итә алмый. Аның өчен без үзебез эшләргә тиеш, үз хәлебезне үзебез хәл итәргә тиеш. Шуңа күрә дә мин бер генә дә куркып эшләмим бу эшләрне, һәм инде киләчәктә дә Алла бирсә үземнең концертларымда мондый типтәге җырлар яңгырар, һәм инде үземнең хәлемнән килгәнчә исән булганда мин барыбер үземнең әйтер сүземне, халкыма әйтер сүземне әйтеп калырга тиеш, Алла бирсә. Менә бу урында сезнең бер җырдан үзекне тыңлыйк әле. Тимәгез татарга дип атала ул. Тимәгез татарга, тимәгез, без хәзер яралы капландай, иң соңгы явына кузгалган алыптай, көрәшкә кузгалдык татарлар. Иң газиз телебез дошманнан сакларга, басыгыз сакларга татарлар. Иң газиз телебез дошманнан сакларга, басыгыз сакларга татарлар. Иң газиз телебез дошманнан сакларга, басыгыз сакларга татарлар. Менә бу мәсьәләдә сеңлем, чынлап та шул кадәр без фикердәш икән, очрашмаган булсак та, нәкъ мин теләгәнчә минем уйлар белән яшисең икән син. Минем бит беләсезме, милләтләр турында сөйләшкән вакытта минем шәкертләрем бит татарлар гына түгел әйткәнчә. Һәм шушы вакытта әйтәм мин, сез әйбәт татарча җырлыйсыз, ә минем шушындый сезгә таләбем шулай ук, үзегезнең телдә дә син җырларга тиеш дип. Үзенекен белгән кеше ышанычлы кеше була. Үзенекен хөрмәт иткән кеше белән дөнья имин була, андый фикердәшләр була, бөтен үз милләтен яраткан кешеләр белән җыелсалар бөтенсе дә, алар иң зур көчле кешеләр була, дөньяның киләчәген яшәтә торган кешеләр булабыз без. Тагын да бер генә сүз әйтәм. Безнең сәнгать тулган бит инде мәхәббәт җырлары белән. Көнен-төнен телевидение, радиода безнең гел мәхәббәт җырлары яңгырый. Ул шуһатлым кайсы вакыт ялкыта. Менә әгәр дә әзрәк уйлый торган, белгән, әзрәк фикере булган кеше өчен ул бик нык туйдыра. Һәм инде менә бундый патриотик, менә бундый сияси җырларның булуы, ул бер генә дә камашауламый. Кирәк андый җырлар. Безнең халык һәр вакыт елап кына мәхәббәт җырларын тыңлап утырырга тиеш бит инде. Концертка барып елап утырып, мәхәббәт җырларындагы турындагы җырларны гына тыңлап утырырга тиеш түгел бит инде. Анда ниндидер халыкны без ияртергә тиеш, без аларны тәрбияләргә тиеш. Менә мондый патриотик җырлар безнең татар сәнгатендә булырга тиеш дип саныйм. Һәм мин моның өстендә эшлим дә. Дөрес, мискин, һич ярамый татарга мискин булырга. Бөтен кайгылы сыман җырлар да, бик моңлы җырлар да, их дип нитеп җырларга тиешләр. Мин даже шушындый теге тәфтиләрен җырлаганда да теге мәңге килмәгән без, яшибез Аллаһ бирсә, яшибез, бар китсәк тә бар. Монда теге Ходаем теге дип мыскынап түгел. Менә иң куркыныч әйбер Мөңгелабый, иң куркыныч әйбер мискин булмау. Татарны мискин итеп күрәсем килмәй минем. Мискин булырга без бит нихәтле горур халык. Нинди дәүләте булган, нинди үзенең үткәне булган милләтнең бит мискин булырга безнең хакыбыз юк. Шуңа күрә дә без горур булырга тиеш. Без бөек булырга тиеш. Нәкъ шуңа килешәм. Нәкъ мин җаным тәне белән шулай әйтәм. Моң ул мискинлек түгел. Батырлык та моңсыз була алмый. Менә эш нәрсәдә. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Соңгы вакытта теге искә аласызмы икән, татарлар турында җырлар күбрәк чыга башлады. Иң башта аны бераз гына Зөлфәт Хәким башлады, әйме, халкым минем җырлар, татарлар килә белән, әйме. Аннары Зөлфәт Зинуровның Ләбиб Лиран сүзләренә язылган халкым минем җыры чыгып алды. Менә ул хәзер ишетелми. Берничә ай элек Артур Исламов Татар алга дигән җырны чыгарды.
Һәм менә әле Фирдус Тимаев татарлар җырын чыгарды, ул да бераз әле таралып килә. Ләкин аларның популярлыгы озакка бармый. Менә бу татар алга дигән җыр да бик күтәрелеп китте һәм хәзерге вакытта бик ишетелми. Нишләп шулай икән? Гомумән андый гимн буларлык җырлар бармы бездә, Миңгол абый? Нинди җыр булырга тиеш ул? Монда аваздан тора. Мәсәлән, татарлар килә дип җырлыйлар икән аны. Бу бит татарлар килә мыскыллау була, аңлыйсызмы сез? Аны теге трибун кебек итеп йөрәктән чыккан, йөрәктән ягымлы йөрәк аваз белән татарлар килә, үзебезнекеләр килә, шундый ничектер горурланып әйтә. Сез әйттегез бит әле. Горурлык дигән булырга тиеш, мескенлек түгел. Анан ничә сәхнәдә җырлыйлар икән. Сәхнәдә җырлаган вакытта биючеләр чыксалар, әллә дураклык кыяфәтләрдә кычкыралар. Анан икенче әйбер, клиплар бүгенге көндә шул кадәр шаккаттыргыч. Клипны карап утыра кеше җырны тыңлап түгел, кайда йөргәнен карый, нинди киеме бар икән карый. Бер җырлаган вакытта 8-9 кием күрсәтеп утырган икән, нинди бу турыда эчтәлек турында уйларга мөмкин. Бу клип ясаучының теге ниле тырышлыгы инде. Миңгол абый, мен тагын сезгә тагын шул сүзне әйтәсем килә. Мин барыбер менә күзәтәм шулай ук. Артистларыбызның, җырчыларыбызның күбрәк шушы татар милләте турында бигрәк тә популяр җырчыларның җырлавын бик телидем. Әле начармы, яхшымы, әле чыга башлагач сөендем мин, Миңгол абый. Хот нинди генә булса да ул эштәлек әйме. Артур Исламовның чыгуына, Фирдус Тимаевның башкаруында тагын кенә соңгы тапкыр менә шу 2 җырны ишеттем инде. Фирдусның 2 җыры бар татар халкы турындагы. Һәм инде менә бундай җырларның булуына сөенергә кирәк. Начармы, яхшымы, һаман да әле бар әле алар. Мин аларга рәхмәтле генә. Bütün сәнгать әһелләребез, җырчыларыбыз әгәрдә шушы бер ноктага эшлибез икән, әгәрдә һәрберсе үзенең репертуарына татар милләтен яклап әгәрдә җырлый икән, бу бит инде үсеш, бу безнең алга китеш дигән сүз булачак. Шуңа күрә булсын ул, нинди генә булса да җырларын чыгарсыннар, бары тик чыгарсыннар гына. Мен каршы түгел җаныкаем, бик дөрес әйтәсең син. Аннан Артуртында сүз барганда, мин шаккаттым аның талантына. Шаккаттым мин аның шул кадәр оста башкаруына. Опера әсәреннән җырлавын. Мен әйтәм, менә кара нинди мөмкинлеге бар бу егетнең. Бөтен дөньяга беренче Павароттилар янәсенә торырлык егет икән дип аңладым мин аны. Икенче нәрсә, анан теге эстрадага яраклашырны тагын булай чыга башлаган иде. И Ходаем, бу мен әйтәм, шушы кадәр талантлы егет нигә шушы нигә әйләнә икән дигән уем булды минем. Чынлап та мин монда гәр татарлар турында сүз ни бара икән, просто минем киңәшем генә ул, җаныкаем. Алар тыюым түгел. Шуннан да безнең тегене җырчыларыбыз халыкка, теге халыкның түбәнлегенә төшергә түгел, яригә түгел, халыкны ияртергә тиешбез җырчылар. Үзебезнең фикеребез белән, үзебезнең уйларыбыз, җырда салынган менә шушы фикерләребез белән халыкны без ияртергә һәм тәрбияләргә тиеш иң беренче чиратта. Татарларны әйдәп барырдай җырлар һәм җырчыларның актив позициясе турында без җырчы Фирдус Тимаев белән дә сөйләштек. Ул азмы күпме үз фикерен әйтә алырдай кеше бүгенге көндә, әйтә алырдай артист, һәм ул үзенең татарлар җыры турында, татарларга багышланган башка җырларның онытылу, онытылмау турында берничә сүзен әйтеп китте. Гимнны кемгәдер кешеләп тагып булмый. Халык үзе сайлый гимнны. Онытыла икән, димәк халык күңеленә кереп урын алмаган. Мин дә җырларымны гимн булыр дип язмадым, мин үз фикеремне әйттем. Халык аны ничек кабул итә, аның язмышын бердән җырчы ничек бирә, икенчедән халык ничек кабул итә. Бу минем бердән бер җырым гына түгел, бу минем татар халкыма, татар телемә, динемә булган хөрмәтем, мәхәббәтем. Татар халкыма булган мөнәсәбәтемне Бауман урамында да белдердем. Габдулла Тукаевның туган көненә багышланган чараларында да катнаштым. Беренче җырым шулай акырынып туды. Аннары минем тагын да кичлерәк, ниндидер кылычлырак язасы килгән нәрсә берләнде. Бер сортынан берсе туып килде. Бу җан исәпкә генә түгел. Мин аны кемнеңдер минем адреска әйткән сүзенә җавап итеп кенә ясамадым. Бу минем күңелдә йөргән, бу минем рухи халәтем, бу минем татарлыгым һәм ул татарлыгыма туган, халкыма туган, телемә булган мәхәббәттән туган җыр. Сез аннан соң теге җырларны онытылды дип әйттегез. Бу җырны дөресен әйткәндә минем онытырасы килми. Аны популярлаштыру өчен, халыкка тәэсире булсын өчен мин аны җанландырырга телим. Менә хәзер инде замана шундыйрак. Инстаграмда флешмоб тәкъдим иттек. Радиоларга бирдем. Җырны язган белән генә түгел, аның өстендә эшләргә дә кирәк. Бу минем фикерем.
Азатлык радиосы Татарча подкаст. Флюра ханым, менә сез әйтәсез дә ул без ияртеп барырга тиеш дип. Ләкин халык иярәме ул? Менә бу ияртеп барган җырлар, ияртеп барыр өчен сайланган җырлар белән акча эшләп бик булмый бит инде ул, әйме? Аны таратып буламы? Сезне менә ротацияга алалармы ул татар язмышы турындагы җырларны? Телевидениедан күрсәтәләрме аларны? Ул менә шундый социаль җырларны дип әйтим инде. Татар язмышы җырын мин үзебезнең тыйнлы белән бер нидә эшләдем. Берлектә аларның режиссерлары Владислав төшерде бит инде бу клипны. Шуңа күрә алар үзләре белеп алындылар бу нигә, бу җырны чыгарырга клипны инде. Шуңа күрә дә алар белән берлектә төшердек һәм инде алар үзләренең тапшыруларында да бирәләр һәм бирделәр. Аллага шөкер. Киләчәктә дә уйлап торам менә яңадан җырларны биреп, яңадан клиплар төшерергә һәм чыгарырга күбрәк. Анда ничек тә булса кертергә бу мондый типтәге җырларны, татар язмышына бәйле, татар милләтенә, телебезгә бәйле җырларны мин чыгарырга киләчәктә Алла бирсә уйлап торам. Кирәк ул безгә, чөнки гел генә мәхәббәт кенә җырлары яңлап тормасын әле. Менә мондый тел, милләт үзебезнең милләтебезне күтәрелә. Дөрес, халык бу җырларга килмәячәк. Концертларыбызга безнең бу мондый җырлар белән без теге концертлар куеп акча эшләп йөри алмыйбыз. Әмма ләкин тормыш бит акча эшләү белән генә бәйле түгел. Без бит киләчәк турында уйларга тиеш. Акча турында гына уйлап бөтенебездә без теге үзебезнең тормышыбызны, киләчәгебезне онытырга тиеш түгел. Шуңа күрә дә мондый типтәге җырларыбызда, җырчыларыбызда булырга тиеш. Бу Азатлык радиосында Татарча подкаст һәм без Миңгол ага Галиев һәм Флюра ханым Талипова белән Вафира Гыйззатуллина истәлегенә милләтпәрвәр җырчылар, милләтне ияртеп барырдай җырлар турында сөйләшәбез. Бу мәсьәләне әйткән вакытта, менә бу чынлап та тәрбияви сәнгать ул безнең ил җитәкчелегенең карамагында булырга тиеш. Безнең дәүләт башлыкларының да күңелендә сәнгатькә якын хисләр булып, шуның файдалану мөмкинлеген, чөнки сәнгатьтән дә көчле тәэсир итә торган чара юк рухи тәрбия мәсьәләсендә. Үземнең хыялын дип куйдым хәзер. Минем якын дустым бүтән гомерен татар халкының киләчәгенә гомерен багышлаган Тәүфыйк Әйди, без бер елны туганбыз, кызганычка каршы ул 60 яшы тулганда мәрхүм булып китте. Һәм шуның исемендәге халыкара сәнгать үзәге булдыруын телим. Аның бу план безнең бөтен дөньядагы татарларның балаларын, кичкенә балаларын барлап, шушларның тавышларын көйләп, шушыны уйлап, бөтен дөньядагы татарларны барлап, бөтен дөньяга татар халкының ягымлы авазын мәхәббәткә уяткан бөтен дөнья халкына тәрбияви мөмкинлеген булдыру дип исәплим мин. Бу бик әһәмиятле, иманым камил. Моны мин үзем сынап карадым, мөмкинлек бар. Бүгенге көндә бөтен дөнья шау-шуга корылган икән. Шушы вакытта нәкъ вакыт хәзер милли теге ягымлы, тыныч, йөрәккә үтә торган хисле аваз салып үрнәк булырга мөмкинлек бар. Менә бу бик кирәк бүгенге көндә. Моны илнең җитәкчелеге аңларга тиеш. Минем хыялым менә бу көннәрдә шушы үзәкне булдыру һәм әлбәттә инде татар театрларын булдыру. Безнең Мамаш районы бит. Мамаш районында колхоз театр булган заманында. Бүген шуны кайтарасым килә, шушыны булдырасым килә һәм музыкаль театр булдыруга минем мөмкинлегем бар. Миңгол абый, моңа теләктәшлек бармы? Сезгә берәр ярдәм бармы? Менә бу нинди стадияда әле? Менә бу турыда сөйләшүләр булды һәм миңа бөтен җирдә әйбәт Миңгол абый, әйбәт син мөмкинлегегез бар, син эшләйбез, син кабыршылмагыз, берсен дә эшләмәячәкләр дип мен тынычландыручылар булды. Президентка хат язган да әйттем, ышаныгыз миңа, эшли алам дидем. Шушы ышаныгыз дигәнгә бөтен галимнәр кул куеп президентка кадәр җиткерделәр, кызганычка каршы пока эшләнмәде. Әмма ләкин шундый мөмкинлегем бар, мен сынап карадым, инде эшли алам. Булсын иде шушы үзенең сәләте булган элеккешене ниләр дәртмән заманында никадәр сәнгатькә, халыкка ярдәм иткәннәр. Бүген көндә байлар бар бит инде. Шуларның берәрсе колак салсалар, мине кулга үзләренең теге мине файдаларын салар, бергә тарихка керебез дигән иманым камил. Мине бөтен халыкка, тарихка әйтә алам, ышандырам, чөнки мин аны доказал уже бөтен үземнең эшем белән, мөмкинлегем белән. Менә шулай кызып китә минем кайсы вакытта. Безнең дәүләт, үзебезнең Татарстан дәүләт әһелләребез менә шушындай иманнарына килеп, Алла бирсә, үзебезнең ягъни халкыбызга борылса иде. Һәм инде
күбрәк татар милләтен үстерү, аның мәктәпләрен булдыру, аны бит һәм мәктәпләре юк. Балалар теге бакчаларын, мәктәпләребезне булдырып, һәм инде университетларыбызны булдырып, шул вакытта гына без милләт булып, һәм инде җырларыбызны, илләребезне җиткерә алачакбыз. Театрыбыз да булачак ул вакытта. Әмма бүгенге көндә безнең бик нык куркыныч астындабыз. Шуңа күрә дә безгә ничек тә булса халкыбызны берләштереп, ничек тә булса үзебезне саклап калу ягында булырга тиешбез. Шул бик кирәк, чөнки нәрсә бик кабат әйтәм, бөтен дөньяга кычкырам. Әгәр һәр милләткә ихтирам булмаса, киләчәк җүнне булырга мөмкин түгел. Анан икенче нәрсә, дуслар, әле безне борчыган әйберләр, горурлык дигән концертларда бара бит инде. Шул теге мин кара, хәзер бит инде чынлап та безнең теге Себер татары бар, Кыргыз татары бар дигән күп теге әйтәләр бит инде менә мишәрләр дип әйтәләр, крәшеннәр дип әйтәләр, шулай дип әйтәләр бит инде. Хәзер инде үзләрен күрсәтер өчен концертларда чыкканда мин крәшен дип гурул, мин киттем теге мишәрләр алга дип кычкырулар кашты. Туктамый әйтәм, мин каршы чыксам сәхнәгә нәрсә кычкырырга тиеш буламын дидем. Мин әйтәм, без татарлар дисәм, татарлар керә бит инде барсы да. Бу инде Мелдулавый безнең милләтне, безнең татар милләтен бүлгеләү инде. Мишер, монысы типтер, монысы Касым татарлары, монысы тегендәй татарлар дип, шуңа күрә бүлгеләү бу кирәк түгел. Без нинди генә татар булсак та, бердән булырга, мишерме ул, крәшинме ул, безнең максатыбыз бер булырга тиеш. Үзебезнең милләтебезнең телебезне саклап калу. Азатлык радиосы Татарча подкаст. Темадан читләшеп булса да, бер әйбер сорыйсы килә Миңгылавый. Сезнең әйткәнегез бар, бөтен кешене дә диярлек җырларга өйрәтеп була дип. Чынлап та шулаймы ул? Мин бит матур җырларны сөйләп алмыйм. Миңа килүчеләр була, слухы юк, тавышы юк дигән шул килә. Шулар белән чөнки һәрбер сөйләшә белгән кеше җырлый ала. Минем бер энекәшем Лор врач име? Мин әйтәм, Рамил, энекәем, әйт әле, пожалуйста. Менә бер кешенең тавышымы ди, бер тегәндә, бер сымандай, шундай, ничек, нинди үзгә диде, нинди үзгә бөтен кешегә бер сүз диде. Аңладыңызмы? Шуңа күрә менә минем урынымда Наил утыра име? Менә бу аваз алабыз икән, менә бу. Менә бу әйткән вакытта ташлар ватып таулар актарганда сез булырсыз минем телем күңелемдә эштән ары yollar itken şokta siz bulursunuz minem telimde işten arıp yollar itken şokta siz bulursunuz minem telimde. Менә монда гаваз салдылар 80 яшьлек белән 20 яшьлекнең бер тавыштан. Аңладыңызмы? Шушы минем хыялым менә. Кем миңа ышанып килә? Минем яшькә җиткәнчә хотя бы шулай булса да җырлый алла берсә. Алкышлар монда. Бу Миңгылавый, Миңгылгалиев һәм Наил Нуриев булды. Миңгылавыйның шәкерте Наил Нуриев булды. Зур рәхмәт сезгә. Бөтен дөнья татарларына иң изге хисләрем, сәламнәрем. Ходай Тәгалә сәламәтлек бирсен халкыбызга. Бүтән милләтләргә ярдәмчел булып, аларга үрнәк булып, шушы югарлыкта, рухи яктан да, эшчәнлектә, батырлык буенча да, тарихта булганча үзебезнең урында сакларга язсын. Бүтән дөнья халкы киләчәк җир шарыжмактай булырлык кирәк. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда күп
белдем син туган тел аркылы. Татарча подкастта бүген кунакта Мингол Галиев һәм Флүрә Талипова Кылахмәтова булды. Сау булыгыз. Бу Азатлык радиосының Татарча подкасты булды. Безнең подкастларны сез azatlык.org сайтында, YouTube, Яндекс.Музыка, SoundCloud, Spotify платформаларында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык аккаунтларында тыңлый аласыз.